Интернет.ру электрон газетасының баш мөхәррире аны ябыла диләр, кушалар диләр. Нишләп биттегез? Шул турда бер-ике җөмлә әйтсәң иде безгә акчарлакка. Интернет.ру бүгенге көндә сайт буларак яши, карап барасыздыр. Без бер кая китмәдек, редакция эшли, үз эшен дәвам итә. Бары тик филиал буларак безне куштылар башка филиалга, Татар-Информ филиалына куштылар. Татмедианың беләсез инде, аңлатып китер өчен Татмедиада бар берничә филиал. Район газетлары филиаллар, бездә нәкъ шундый бер филиал булып тора иде, Татар-Информ аерым бер филиал иде. Безнең филиалны битереп, Татар-Информга куштылар безнең редакцияны. Шул гына үзгәрешләр әлегә. Сайт буларак без эшләп киләбез. Сайт буларак эшләп киләсез. Ә син кем булып каласың киләчәктә? Мин Генеральный булмыйсыңмы? Син бит гәүдә бар, йөз кыяфәт бар малай. Син генеральный булырга тиеш, шулай бит? Обязательнымы? Ансы миннән генә тора фактлар түгел. Сиңа уңышлар телибез. Баш мөхәррир булып калам Интернет.руның әлегә. Интернет.руның әлегә баш мөхәррире булып каласың, бит. Нәрсәләр бурчый бүген инде сезнең бар менә шатлык куанычлар дип әйтик инде. Biz әлегә кагаз эшләре белән йөрибез. Шул күчү процессы 4нче этаждан 12нче этажга күчтек. 4нче каттан 12нче катка күчтек. Күчтегезме инде? Без хәзер бер зур коллектив булып эшлибез. Татар-Информ коллективы, анда рус редакциялары бар бит инде белеп торасыз. Һәм без татар редакциясе. Зур 100гә якын кеше эшли. Хәзер инде чит илләргә йөрергә вакытта калмагандыр син бит. Францияларда булып кайттың малай, Америкаларда. Хәзер кая барырга уйлыйсың хатын белән бергәләп? Или үзең генә чыгып китәсеңме? Күп эш әле. Кайда барырга җыенган юк. Юкмы? Теләк бар, вакыт җитмәй. Вакыт җитмәме? Бу үзгәрешләр белән бәйле рәвештә отпускларда калып тора ахрысы инде бу елга. Шуңа күрә үзгәрешләрне ничектер кичергәч, әзрәк тынычлангач, бер коллега кергәч инде гади генә әйткәндә шунда саулап карау мөмкин. Сиңа уңышлар телибез, ярыймы? Рәхмәт үзегезгә дә.